نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشراء والبيع في المسجد وأن ينشد فيه ضالة أو ينشد فيه شعر ونهى عن ونها عن التحلق قبل الصلاة يوم الجمعة. بعمر صلى الله عليه وسلم مشت نرسد بوصا صوتنا، يكي صوتب أو نتيدا. Мәчеттә сату яйны сатып алу дигәндә монда барлык сәүдә эшләре дә керә. Син анда мәчет ичендә сату алу эшне алып барасыңмы? Яйны син каразлы телефоннан бу эшне алып барасыңмы? WhatsApp-тан, Telegram-дан булсынмы? Ягъни булар барысы да сату алуга керә. Хәм пигамбарыбыз бу гамәлдән тыйды. Мәчет ичендә, мәчеттә бу тыйды. İkincisi, yuğalgan eybirler durunda iğlan itini. Yuğalgan eybirler durunda iğlan itini. Yani birer, giz, birer kişi yuğalgan eybir taptı iken, anı kışkırıp meşit içinde, meşit içinde iğlan itirge yaramayın. Taptın iken, birer kurunatan oranına koy. Yani de meşitinin anda hocasına, ima, meşitinin imamına kırdı bir. bulmasa итрегай арай. Хам өченчесе шигыр укыныты дип Пайгамбер хассаллаллаһу алейхи ва салам. Шигыр уку буңгы көндә кызыгышга каршы мәсҗидләрдә шигыр укуна түгел, хәтта нәшидләр җырлыйлар. Нәшидләр җырлыйлар. Мүслман нәшидләре дебатылар аталар аларны. Ягъни шушы шигырларга музыка өстәп, шушы шигырларны килеп җырлыйлар. Бу инде нәшидләргә килгәндә Бу шигыр укырга караганда да начаррак. Бу шигыр укырга караганда да начаррак. Шигыр сәнгатьле итеп шигыр укырга ярамый мәчеттә. Ә инде бигрәк тә нәшид, нәшидләр җырларга ярамый. Нәшидләрне мәчеттән әтул, мәчеттән тышта башка җирләрдә дә җырларга ярамый һәм нәшидларны тыңларга да ярамый. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез сәллаллаһу алейхи ва сәлләм җумға намазы алдыннан Тугарак арга жиылны туйды. Тугарак арга жиылу, яны дәресләр уздыру. Җумга намазы алдыннан дәресләр уздыру. Бүгенге көндә кой бер имамнар җумга вагызы алдыннан кишләр җыелгач тагын бер вагыз, тагын бер вагыз уздыралар. Бу дөрес түгел. Бу пигамбарбызның sünнәтенә каршы килә. Бу пигамбарбызның sünнәтенә, пигамбарбызның хадисенә каршы килә. Хәм инде кемдер әйтергә мөмкин. Менә бит кешеләр җыелды, алар безнең тирәдә, безнең җирдә кешеләр башка көнне мәшкә киләр, бар дип җымга көннәгенә киләләр. Хәм шушы форсаттан кулланып инде дәресләр уздырам дип. Юк, бу дөрес түгел. Пәйгамбәрбезнең sünнәтенә каршы килүче гамәлдән баракат булмаячак. Баракат булмаячак. Бәлки син үлесендә шушы гамәл белән кешеләрне Юк, каршы килә гамәл белән бәрәкәт булмаячак. Кешләр җыелды, бик яхшы җымга вагызында менә аларға дәгъват яса. Җымга вагызы җитә, шушы җымга вагызы белән аларга исламны җиткер. Һәм бу пигамәрбезнең сүннәтенә туры киләчәк. Һәм инде шушы шушы гамәлдә иншалла бәрәкәт булачак.